Хәерле иртә, исәнмесез! Хәерле җомга иртәләре! Безнең һәрвакыттагыча сәгать унда балалар өчен онлайн дәрес, рәсем дәресе. Салават күпере атна саен шундый дәресләр уздыра һәм бүген безнең кунакта, дип әйтим инде, әйме? Ә, Сабантуй журналының дизайнеры, бик оста куллы, талантлы Динә апа һәм ул безгә бүген бик кызыклы рәсем ясарга өйрәтәчәк. Шулай бит? Әйе, без бүген керпе ясыйбыз. Әйе, әйе, әйе. Безнең инде балалар кушылган. Без аларны күрәбез. Безнең бүген сандугачлар бар. Биектау районында ялгышмасам, шулай бит сез сандугачлар? Әйе, сандугач атна саен керә. Безнең даими безгә кушылып баручы Сәйдә, Сәлам, Сәйдә. Менә монда бар Шәмәрдәннән Салават күпере балалар бакчасы, Йолдызчык балалар бакчасы, Әлмәттән Тылсымлы сарай атна саен керә дип әйтергә мөмкин. Әлмәттән Алсу балалар бакчасы. Күрәсезме, ничек күп безнең яра укучыларыбыз, алар безгә тугры Әйе, видеогызны күрә башладык. Әйе, Әлмәт. Хәерле иртә. Әйдәгез, бер-беребезне сәламлибез баштан. Хәерле иртә һәммәгезгә. Исәнмесез. Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Хәерле иртәләр. Әйе, менә без сезне күрәбез. Сәлам, сәлам, сәлам. Бүген. Әйе, без бүген бик кызык рәсем ясыйбыз, шулай бит? Хәзер мин аны күрсәтеп алам тиз генә. Менә шундый керпе күрәсезме? Менә шундый кулларын шулай куйган, бик күңелле, аның энәләре төрле төстә. Матур рәсем дөрестән дә килеп чыгачак, һәрберебездә алла бирса. Менә хәзер эшкә керешик. Һәм ахырдан әйтергә кирәк, Динә апа, безнең булачак, бөтен кем тырышып ясаган әле бу рәсемне, сюрприз. Нинди? Әйтмим, чөнки ул сюрприз. Шуңа күрә, шуңа күрә хә балалар бик тырышып ясый, синең артыңнан кабатлый. Ә аннары соң инде без үзебезнең бүләгебезне күрсәтербез. Ә, аңлашылды, ярар. Динә апа, син нәрсәләр әзерләдең бүген? Без бүген әзерләдек башта гади карандаш, фломастер яки Фломастер яки кара төстә карандаш ярый. Кара булмаса да ярый. Теләсә нинди берәр фломастер кирәк безгә яки карандаш. Карандаш яки фломастер кара төстә. Яхшырак була кара төстә булса. Аңлашылды, әйе. Буяулар нинди сезгә ошый, шул төсләрне алыгыз. Син менә мин карыйм, гуашь буявын әзерләгәнсең, әйеме? Бүген гуашь булса яхшырак була, чөнки ул куе. Һәм ул катмаган, әйеме? Әйе, ул йомшак. Менә Сметана. Әйе, каймак каймак шикелле. Каймак шикелле. Һәм инде мамык таякчыклар. Күбрәк булса яхшы була, чөнки алар тиз пычрана. Әгәр дә бер менә 6-10 штук һәрберсенә әзрәк булса да бер нәрсә булмый. Менә шундый мамык таякчыклар кирәгәчәк безгә. Аңлашылды, барыбыз да әзер инде. Мамык таякчыкларыгыз бармы, дуслар? Бармы алар? Кемнеке юк, бер дә борчылмагыз, чөнки бу рәсемне, ялгышмасам, пумала белән дә эшләп була. Әйе, әгәр дә сезнең мамык таякчыклар булмаса, пумаланы да ала аласыз. Ә алайса су әзерләп куерсыз аның өчен. Әз генә, күп кирәкми. Без аны шулай ук буяуга манабыз да шулай эшләячәкбез. Аңлашылды. Әгәр дә кемнең әйе булмаса, Күрәсезме, Динә апа зур бит алган, зур А3 форматындагы бит алган. Ә сез, дусларым, гади альбом битендә А4 форматындагы рәсемне ясый аласыз. Әйе. Динә апа, син күренеп торсын өчен зуррак битне ала һәрвакыт, димме бит? Әйе, шуны сезгә яхшырак күренсен өчен, шуның өчен минем шундый зур кәгазь. Сезнең менә бу кәгазьнең яртысы, димәк, шул кәгазьнең яртысына Уртасыннан эшли башлыйбыз. Әйе. Апа, кулына гади карандаш Башта гади карандаш алабыз, әйе. Башта без керпенең силуэтын, формасын гына ясаячакбыз. Гәүдәсен. Гәүдәсен генә ясаячакбыз, әйе. Күзләрен, борынын, тәпиләрен ясаячакбыз. Шуның өчен әйдәгез әкрен генә башлыйбыз. Менә битнең уртасыннан менә шундый овал формасы. Өске яктан аска таба, күрәсезме? Әйе, кулдан овал формасы ясыйбыз. Овал формасы. Шундый йомырка гына ясап, әйеме? Озынча зур йомырка. Бу инде тавык йомыркасы түгел, теге страус. Страус. Страус йомыркасына ошап тора. Менә шулай башта ясыйбыз, овал формасында сызык белән. Кулдан гына ясагыз, курыкмагыз. Аннары без шул биттән Ясыйбыз борыннарын, күзләрен. Менә әзрәк өске якларында, өстәрәк ике күзе борыны һәм овалның кырыеннан куллары, тәпиләре була. Әйдәгез менә шулай. Инде хәзер фломастер алыгыз. Фломастер белән менә шулай иттереп борынын өчпочмак формасында ясыйбыз. Ашыкма. Карагыз, баштан гади карандаш белән безнең Динә апабыз ясады менә шундый овал. Ә хәзер кулына кара фломастер яки кара кара карандаш алып, менә өстәрәк бер кечкенә генә шундый өчпочмакка ошаган форма ясады, әйме? Һәм ул аны хәзер буяячак. Аннары мин беләм, бу безнең борын булачак, шулай бит? Аннары соң ул аның белән фыр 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 иснәп йөриячәк, шулай бит? Ә син беләсеңме, Динә апа, менә аның борыны бик сизгер икән. Күзләре начар күрә, ә менә инде тәмле әйбер булса, сизеп ала. Сизеп ала аның борыны һәм нәкъ шул борын ярдәмендә ул үзенә тәмле-тәмле азыклар таба. Менә безнең борын әзер. Фыр-фыр-фыр. Ике күз ясыйбыз аннары. Шулай ук шул ук фломастер белән ике түгәрәк күз була. Ә, Динә апа, мин беләм, ни өчен син бу юлы нәкъ менә керпе рәсемен ясарга бул. Мин бу хәйләңне беләм синең, чөнки бу көннәрдә безнең укучыларыбыз менә шундый матур ноябрь санын үзләренә алдылар, ул инде килеп җитте, әйме? Әйе. Менә ул безнең нәкъ кыргый хайваннар турында. Әйе. Анда аюдан башка әле күп-күп төрле башка кыргый хайваннар бар. Менә күрәсеңме? Тиенкәй турында. Әйе. Куян турында. Тагын кемнәр бар икән, менә карыйк әле. Төлке турында. Һәм әлбәттә безнең кечкенә генә, кечкенә генә менә шундый керпе турында да кызыклы мәгълүмат бар. Әйе. Монда бар матур шигырьләр, матур наклейкалар, уеннар, барысы да бар Салават күперендә. Һәм менә шул кыргый хайваннар рәтендә безнең иң яратканыбыз дияргә мөмкин. Күпләрнең яратканы ул инде әлбәттә керпе. Әйе. Чөнки керпенең бик кызыклы үзенчәлеге бар. Аның энәләре бар имеш, шулай бит? Әйе. Менә э, керпе шундый мөлаем кебек, әйме? Әйе. Ләкин кулга тотырга ярамый бит аны. Әйе. Алмыйсың. Болай гына песи баласы кебек, әйме? Нәкъ шулай. Ә кызык ни, ни, нәрсәсе кызык? Керпеләр алар энәсез туа икән. Аларның туганда энәләре булмый. Ул берничә минуттан гына барлыкка килә. Берничә сәгатьтән барлыкка килергә мөмкин. Һәм алар аппак һәм йомшак була. Шулай Инде үсә бара, ул энәләр каты, кара булалар инде. Ә башканы туганда ул тычкан баласы шикелле энәсез туа. Шундый кызык икән. Балалар, менә хәзер без күрсәгез, хәзер тәпиләрен ясыйбыз. Менә шулай ук э, шул овал эчендә генә кырыена чыкмыйча гына. Бик кызыклы матур куллар ясап Әйе, куйды. тәпиләре шунда. Аның бит тәпиләрендә дә әле тырнаклары бар ахрысы, әйеме, Зилә? Әйе, ул тырнаклары белән үзенә э, ярдәм итә дип әйтим. Әйе. Чөнки э, Кечкенә генә менә шундый хайванга, җанварга яшәүләре бер дә җайлы түгел, шуңа күрә ул ничек булдыра, шулай тырыша, тырмаша. Әйе. Әле мин аның сөйләрмен сиңа энәләре турында аерым, Динә апа, безнең дусларыбызга. Менә шундый елмая торган безнең керпекәй булды бу. Аның тәпиләрен менә хәзер инде күрәсезме? Зилә, ә нигә менә керпенең тәпиләрен күрсәң, Бәхетле буласың диләр. Белмим. Шундый сүз бар кебек. Шундый сүз бар, мин беренче ишетәм. Нәрсә генә белмисең син, Динә апаймы? Минемчә, әйе, дөрестән дә хәзер инде бәхет эзләр өчен нәкъ керпенең, керпенең тәпиен генә күрәсе калган инде, дуслар. Әйе, менә хәзер чыгып китәбез урманга, керпе эзлибез, бәхет эзлибез, дуслар. Юк, бәхетле булыр өчен күп кирәкми, шулай бит? Әйе. Иртә белән матур итеп елмаерга кирәк, әйме бит? Кояшка елмаерга, карны карап елмаерга. Һәм шуннан соң да барысы да әйбәт була. Яраткан балалар бакчасына барып, яраткан әниеңне кочаклап, исән-сау матур көннәр теләп каласа, калсаң, шуннан да тагын бары нәрсә кирәк. Шулай бит? Әйе. Димәк, менә карагыз, балалар, безнең менә хәзер овал уртасында ике күзе, борыны, авызы, Ике тәпи, дүрт тәпие килеп чыкты. Әзер булса, без хәзер мамык таякчыкларны алып, аның энәләрен ясаячакбыз. Әзерме? Кемнең мамык таякчыклары юк, пумала ала да. Менә минем арттан кабатлый. Хәзер мин сезгә тиз генә э, сез ясыйсызмы? Барысы әйбәт. Кирәк булса, без сезне көтеп тора алабыз, дуслар. Хәзер мин сезгә тагын бер тапкыр күрсәтеп алам бу рәсемне. Менә шундый, күрәсезме? Без дә ясадык менә шундый авыз, тәпиләр. Һәм хәзер ясыйбыз менә шундый энәләрне. Безнең бу бит яңа туган керпе булып чыккан, Динә апа. Безнең дә керпебезнең, әйе, баштан күзләре, борыннары, ә аннары соң инде энәләре барлыкка килә. Менә хәзер энәләрен инде менә бу овалның тышыннан ясаячакбыз. Овалның эченә кермәгез, тышыннан гына ясыйбыз. Мамык таякчыкны алабыз. Әз генә суга манып алабыз, әйе. Әгәр дә краскаларыгыз каты булса. Катырак булса, әйе. Минекеләр менә йомшак. Шуның өчен менә мин сыек таякчыкны алам, әзрәк кенә юешләттем. Менә шулай итеп манып алам да краскага, буяуга һәм энәләрен ясый башлыйм. Менә шулай иттереп. Ой. Ой, син аны бастырып алмыйсың, ә менә шулай йөртеп кенә аласың. Әйе, йөртеп кенә алабыз без аны. Шундый энәләр. Карагыз, зәңгәрсу төсне алып, Динә апа ничек итеп кызык кына сызыклар ясый. Кыска гына, кыска гына сызыклар. Әйе. Ул керпенең гәүдәсенә керми, кырыйларыннан гына. Әйе, кырыйларыннан гына. Өстән, астан, барлык яктан. Әгәр дә менә буяу бетә башласа, әзрәк кенә тагын. Тагын манып алабыз. Тагын манып алабыз, әйе. Ә син беләсеңме, кыш көне керпеләр йокыга китә. Аюлар кебекмени? Аюлар кебек. Менә безнең героебыз, журналдагы Тәп-Тәп, ул йокларга теләми икән. Беләсеңме? Аңа әнисе әйтә, Улым, әйдә инде, йокларга вакыт, ди, хәзер инде көз бетә тиздән, ди, кыш җитә, безгә азык табу авыр була, ди. Ә Тәп-Тәпнең бер дә йокысы килми, шулай бит? Әйе. Һәм ул менә нәкъ шунда китә үзенең дусларын эзләп. Шунда ул күрә, үзенә азык туплаучы тиенкәйне. Анда куян инде бик каты, эше каты икән аның, ул тунын алмаштыра икән. Без бит беләбез, куяннар туннарын алмаштыралар. Әйе. Җәй, әйе, җәй көне алар соры тун кияләр, ә кыш көне инде теге ерткычлардан качыр өчен бик кызык итеп кенә ак тунын киеп куялар. Бүре дә монда үзенә азык эзләп йөри икән. Һәм ул очрата нәкъ менә шул керпене, керпе дә әзерләнә икән йокыга. Һәм ул йокыга киткәндә теге азык тупламый. Ул үзенә әйбәтләп өн әзерли икән. Ничек итеп? Алдан, керпе бит инде акыллы, алдан ул ба, ул җыя, ди, үзенең энәләре ярдәмендә кипкән яфраклар. Әйе. Менә ул үзенең энә, теге, бөтерелеп ала да, Әйе. шул энәләре белән ташый, ди, яфракларны. Шуны ташый, ташый, ташый һәм үзенә шундый юрган әзерли. Шул юрган эченә аннарысын керә дә йоклый. Аны кар каплый һәм анда ул туңмый. Ә, Зилә, ә ул кыш көне ашыймы соң берәр нәрсә? Юк, ул кыш көне бер нәрсә дә ашам, ашамый, аның азык тупламый. Ул алдан әйбәтләп туклана, алдан Май җыя, тазара әйбәтләп, аның инде кыш чыгарлык витаминнары, запаслары инде була. Шуңа күрә, әлбәттә, ул ябыга йоклаган вакытта. Аннары соң яз көне уянгач та тизрәк-тизрәк торып, үзенә азык эзли башлый. Менә шулай. Менә карагыз, балалар, хәзер без менә шундый энәләрне ясыйбыз. Төрле төсләрне аласыз да, төрле-төрле төсләр белән ясыйсыз. Башта, мәсәлән, мин Зәңгәрсу белән ясадым, аннан соң яшел төсне алдым. Хәзер минем менә кызыл, кызгылт сары төстә мамыгым. Бик кызык. Нинди төс алырга телисез, шуның белән ясарга мөмкин. Шулай бит? Динә апа да нинди төс үзенә ошый, шуңа мана да ясый, мана да ясый. Аның бит керпенең энәләре бик күп. Әйдәгез, дусларым, карыйм әле, сезнең керпенең энәләре барлыкка үсә башлаган микән инде? Күрсәтегез әле миңа рәсемнәрегезне. Динә апа карасын әле әйбәтләп. Әйдәгез әле. Керпеләрне күрсәтәбез, күтәреп, зинһар өчен. Кемнең рәсемнәре әзер? Күрсәтегез менә. Кая әле? Менә тылсымлы сары. Шәп, күрә. О, энәләре күп, әйбәт. Әйе, менә тылсымлы сарай Әлмәт некен күрәбез, әйе. Әйе, тәпиләре дә күрдек, борыннары да бар, бик матур, дуслар. Әйдәгез, әкренләп эшне дәвам итик. Мин сезне бүлдергәнем өчен гафу үтенәм. Эшлик, әйдәгез. Карагыз, Динә апаның рәсеме нинди матур килеп чыга. Әйе. Без аны менә шулай иттереп, кай җирдә күрәсез, мәсәлән, минем өстә күп энәләр килеп чыкты, аста бөтенләй Әйе, юк һәм менә, кебек. менә бу якта, бу якта синең Әйе, менә әзрәк мондарак, шикелле. әйе. Менә кая әзрәк, шунда хәзер тутыра башлыйбыз. Бик кызык. Кайбер чакны, мәсәлән, нокта гына куеп та була. Нокта куеп кына да эшләп була. Бик күңелле рәсем, бик күңелле керпе килеп Зилә, чыга. беләсеңме, нәрсә сорыйсы килгән иде минем синнән? Әй, ул. Ә, менә әгәр дә керпеләрне бит инде урманда гына түгел, ә бакчада да очратып була бит, Әйе, әйме? әйе. Менә кайберләре аларны сөт белән ашата башлый, алма бирә. Аларга сөт ашарга ярыймы соң? Ул, беләсеңме, Динә апа, менә без дөрестән дә син кызык мәсьәлә күтәрдең, әйме? Бик күпләр рәсемдә ничек күрсәтәләр керпене? Керпе бара, имеш, елмаеп, һәм аның аркасында бар гөмбә, яисә алма. Әйе. Ә ул бит Табигатьтә алманы да, гөмбәне дә ул керпе, ул энәләре өстенә куя алмый. Һәм тукланганда да ул алма белән түгел, ә бөҗәкләр, төрле кортлар белән туклана. Хәтта үзеннән кечерәк, кечкенә генә тычканнарны да тотып ашый, аулый ала. Кара әле, минемчә, керпе ерткыч хайван була, димәк? Дөрестән дә, ул ерткыч хайван. Ул бит Юкка гына кермәде безнең менә монда китабыбызга, әйме? Әйе. Ул менә песиләр, без беләбез, йорт Әйе хайваннары. шул. Атлар, этләр дә шулай ук йорт хайваннары. Әйе. Ә керпеләрне, аларны бик-бик сирәк очракта гына өйдә күрергә мөмкин. Әйе, әйе. Күбрәк инде зоопаркларда. Ләкин аларга табигать тә рәхәт, алар табигать өчен яратылган. Ур, урманда яшәү аларга бик рәхәт. Әйе. Шуңа күрә, әгәр дә керпеләрне очратсагыз, аларны куркытмагыз, кагылмагыз, энәләрне авыртырга мөмкин, җи, җибәрегез аларны азатлыкка, рәхәтләнеп яшәсеннәр. Алар, бигрәк тә инде менә яз көне алар уянгач, алар бит әле кыш көне бибиләр дә табалар. Менә шул өннәрендә әни керпеләрнең бәбиләре чыга. Шулаймыни? Әйе, бәбиләре чыга. Ә бәбиләре кечкенә генә, сукыр гына. Аларга әниләре бик-бик кирәк була. Һәм әниләре аларны тәмле сөт белән, тәмле сөт ашата аларга. Шуннан соң, шунда инде яз җиткәч, әкренләп әнисе чыга, ә артыннан Балалары чыга, әйе. Ул вакытта инде аның, аларның да энәләре була. Нинди матур бу керпе, карагыз Үсте әле. безнең керпебез, туды да, үсеп тә Әйе. китте. Менә әнисенең сөтен ашаган да, Әйе. әйме, яз җиткән дә менә шундый матур төсле, хәтта Салават күпере керпесе дип әйтер идем, аның дөрестән дә нинди генә төсе юк, карагыз, яшел дә, кызгылт сары да, зәңгәрсу да. Нинди матур аның энәләре. Әлбәттә, табигатьтә ул мондый түгел, әйме, Әйе табигатьтә, инде. чынбарлыкта ул аның энәләре кара була, без аны беләбез. Ләкин бит хыялда ул нинди нинди телибез, шул төстә була ала. Менә Динә апаның Әлбәттә. хыялында ул менә шундый Әйе, ул төсле шундый. икән. Балаларны бүлдерергә дә уңайсыз, чөнки алар үзләренең Эшләремдә, алар эш белән мәшгуль. Килеп чыгамы? Әйе, бик тырышалар, күрәсеңме, Әйе. Динә апа? Менә йолдызчыкларны да күрәбез. Әйе. Эшлиләр. Әдинә апа, син беләсеңме, тагын менә аю һәм керпедән кала нинди җән, җәнлекләр йокыга китә? Менә хәзер бит инде көз ахыры. Алар тиз, менә суыклар да башланды, кар да төште. Без инде хәзер пәлтәдә суык булды, мин әйтәм, иртәгә җылы курткамны киеп Мин дә килергә шулай кирәк дип дип. уйладым, әйе. Әйе, шапка да киергә кирәк, бияләйләрне дә тартып чыгарга кирәк. Әйе. Әкренләп кышка барабыз. Җәнлекләр дә кышка әзерләнә. Әйе. Ә менә тагын кайсылары йоклый, кем белә? Кайсы хайваннар йоклый микән, әйме? Төлке йокламый. Төлке йокламый. Бүре Ә менә йокламый. бака йоклый. Ә, бака салкындыр инде, туңадыр инде. Әйе, һәм мин Туңыр. ялгышмасам, безнең йомраннар да йоклый, шулай бит? Әйедер, алар йоклыйдыр. Менә тагын кемнәр йоклый инде? Эльвира, синең ничек хәлләрең? Күрсәтәсең? Әйбәтме? Күрсәтәсең миңа рәсемне? Динә апа карасын әле. Әйе. Шундый матур. Әйе. Кара әле, Эльвираның менә бер рәте яшел, Уртада сары, ә иң кырыйда кызыл төстә булган Әйе, әйе, аны энәләре. Бик матур, әйбәт, Эльвира. Корона Синең, әйе, шикеллеме? синең үз төрле керпең килеп чыкты. Әйе. Әйбәт. Сандугачлар, без сезнең керпеләрне күрәбез. Афәрин, молодцы. Шәп, вот матур булган. Энәләре күп. Афәрин, балалар, шундый матур рәсем ясагансыз. Һәрберегезнең. О, О, Әлмәтле. Әлмәт, 22 нче Алсу балалар бакчасын күрәбез. О, Күп, күп, күп килгән. Түгәрәкләр матур анда, әйбәт, түгәрәкләр, түгәрәк керпеләр. Шәп. Бу керпе балалар бакчасы булган бит. Афәрин, дуслар. Әйбәт. Сәйдә, син дә күрсәт әйдә. Сәйдүк, әйдә, кая керпең? Шәп, балалар, шәп. Күрәбез, Ә, күрәбез, әйе. Булмады әле, эшлә, эшлә, гафу ит. Шундый күп керпеләр, урман булды бу. Әйе, кемдер дәвам итә, кемнеңдер инде эше тәмамланган. Күзләр дә матур, әйе, әйе, күрәбез, әле Алсу балалар бакчасы шәп булган. Шәмәрдәннәр. Кара әле, яфраклар да ясаганнар әле ахрысы. Әйе, менә яфрак та эленгән, эләктергән керпе. Яки без керпебезгә алма да, гөмбә дә ясамыйбыз. Әйдә, ясыйбыз. Юк инде, әйдә яфрак ясыйбыз. Аңа авыр булмасын аны күтәреп йөрергә. Ярар, әйдә. Әйдә яфрак ясыйбыз. Без аңа ярдәм итәбез кышка әзерләнергә. Әйе, әйе, үзенә. Аңа бит күп итеп яфраклар җыярга кирәк. Әйе. Һәм өненә тутырырга, җылы булсын, туңа күрмәсен. Чөнки әгәр дә керпе Өлгерми икән үзенә өн ясап, ул салкында үлә. И, шулай икән. Шуңа күрә аңа тизрәк-тизрәк әзерләнергә кирәк, җылы өй корырга кирәк, өн үзенә. Чөнки аңа җылы булсын, рәхәт булсын, аның бәбиләре булсын. Ой-ой-ой, ничек матур яфрак. Инде яфраклар табигатьтә каралып бетә, матур алтын көз инде тәмам. Әкрен генә теге табигать тә йоклый шикелле хәзер, Әйе, шулай бит? инде хәзер Иртә бит. белән дә торулары шундый авыр хәзер. Әйе. Бер дә торасы килми, йоклыйсы килә. Ләкин Салават күпере журналы белән атна саен рәсем ясар өчен Хәтта йокы килсә дә торабыз. Әйе. Әйе, Мәдинә апа. Әйе, йокы килсә дә торабыз, көтәбез. Һәм сезне атна саен без күрергә бик-бик шат, безнең дусларыбыз, безнең укучыларыбыз. Зилә, син безнең дәрес ахырында ниндидер сюрприз күрсәтәм дигән идең. Нинди сюрприз? Белмим менә. Шулай, шулай, инде хәзер. Күрсәт инде, мин шундый күрәсем килә. Күрсәтәм, күрсәтәм. Үземә дә кызык, балаларга да инде кызыктыр. Ул безнең каядыр югалган әллә? Хәзер юк, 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 монда икән. Хәзер, хәзер. Ә хәзер, дусларым, кем игътибар белән, кем матур итеп рәсем ясады, күрдек без, әйме? Хәзер сезгә матур итеп безнең рәсемдә катнашкан өчен булачак сюрприз. Керпе турында кечкенә генә шундый дәрес, видео. Карыйбызмы керпеләрне? Керпеләр нинди була икән? Нәрсә ашарга яраталар икән, ничек йоклыйлар икән? Хәзер барысын да, барысын да күрерсез. Игътибар белән карыйбыз, сюрприз! Керпе. Керпе башка җәнлекләрдән бөтен тәнен каплаган энәләре белән аерылып тора. Ул энәләр аңа нәрсәгә кирәк соң? Аркасында алмалар, гөмбәләр йөртер өчен, дип җавап бирергә ашыкма. Керпе алма да, гөмбә дә ашамый. Ул ерткыч хайван. Бөҗәкләр, вак кимерүчеләр, кәлтәләр, кош йомыркалары белән туклана. Ә энәләре аңа башка хайваннардан саклану өчен кирәк. Үзенә куркыныч янаганда, керпе йомарланып, энәле шарчык формасына керә, башын да энәләре эченә яшерә. Зур керпенең 16 меңгә якын энәсе бар. Һәр энәнең озынлыгы ике-өч сантиметр, киңлеге бер миллиметр. Яңа туган керпе балаларының энәләре булмый, алар берничә сәгатьтән генә чыга. Бераздан ул энәләр катылана һәм очлая. Шулай итеп, нәни керпе дә дошманнарыннан саклана ала. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең. Белдегезме? Ошадымы сезгә видео? Күрдегезме? Керпеләр нинди икәнен? Ай, керпеләр дә андый гына гади түгел икән. Ошадымы сезгә видео, дуслар? Әйе, диләр. Әйе, минем Әйе, сөйләмәм, барып җитми бугай вакыт. Нишләп, алар бит кабызмаган тавышларын, шуның өчен без без аларны. Шулай, шулай. Әйе. Әйтә, әйтә. Шәп, әгәр дә ошаса, шәп күрсәтегез. Лайк, лайк куясызмы безгә? Шәп күрсәтегез. Ошадымы видео? О, күрәбез. Шәп, шәп, шәп. Шулай кирәк булган алдан ук, әйме? Менә мондый видеолар, кадерле әти-әниләр, кадерле тәрбия. О, сандугачлар. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Беләсезме, менә мондый видеолар безнең бик, бик, бик күп. Алар яшеренгән журналда. Әйе. Это так, менә шундый ачып карыйбыз, мәсәлән, журналны. Менә монда күрсәтим сезгә, әйме. Мәсәлән, бар ди менә монда тиенкәй рәсеме, шулай бит? Тиенкәй рәсеме бар. Тиен, белка, squirrel дип язылган өч телдә. Аның турында шигырь бар. Ә менә монда күрәсезме, дуслар, бар секретный код. QR-код. Махсус код. Әйе. Телефон белән яки планшет белән әниегез тәрбияче күрсәтсә, ти, әйе, Менә әйе. шулай иттереп Менә алабыз да. аны, күрәсезме, дуслар, анда бар видео. Бик матур һәм шук. Күрәсезме? Күрсәт әле, Динә апа. Менә шундый. Менә шулай итеп Динә апа, күрәсезме, телефонында үзенең Чикләвеге белән туклана. Вак көлтәләр. QR-код аша телефонны куйдым, Әйе. QR-кодны укыды һәм YouTube'тагы видеога сылтама белән җибәрде. Әйе, шуңа күрә хәзер инде без мультфильмнар урынына рәхәтләнеп менә шундый файдалы, танып белү өчен файдалы булган менә шундый видеолар карый алабыз. Куян турында да видео бар, бүре турында да видео бар, әйме? Әлбәттә, төлке турында. Һәм безнең Аю белән керпе турында да видео бар, Динә апа, барысы да бар. Ә, безнең ә, керпебез нинди хәлдә икән, дуслар? Ничек хәлләр? Әзер булган кебек. А, сандугачлар ясап бетергәнме инде? Әфәрин, дуслар. Эльвира, синең ничек хәлләр? Буламы? Була, ярый. Тагын кемнең бар ә, күрсәтергә, мактанырга рәсемнәре? Безнең дусларыбыз молодцы. Алар шундый тырыштылар, бармаклары, куллары аргандыр инде. Әйе. Әйе. Ничек матур итеп алар ясадылар бүген керпе. Кемдер пумала белән, кемдер супер яңа ысул мамык таякчыклар белән, Әйе. шулай бит? Мин уйлый идем, мамык таякчыклар белән косметиканы яки колакны чистартып була дип, әйме? Юк Аның икән, эченнән юк. түгел, әйе. Әйе, мамык таякчыклар рәсем ясар өчен менә дигән әсбап. Әфәрин, Әлмәт тылсымлы сарай. Без һәрвакыттагыча сезнең рәсемнәребез, рәсемнәрегезне, фотоларыгызны көтеп калабыз. Зинһар, хөрмәтле тәрбиячеләр, әниләр, балаларыгызны төшереп, матур итеп, безгә группага фотоларны салырсыз. Без аларны бик көтәбез һәм үзебезнең социаль челтәрләрдә шулай ук урнаштырырбыз, сез аны күрерсез. Әфәрин, шәп, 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 дуслар! Динә апа монда, әйе. Шаккатып утыра, аңа Әйе. ошый бик рәсемнәр. Безнең керепе дә сезгә елмая. Күрәсезме? Үзегезгә рәхмәт. Безгә сезнең белән һәрвакыттагыча рәхәт булды, күңелле булды. Икенче атнага бу вакытта күрешербез. Киләсезме, дуслар? Күрешәбезме? Әйе. Әйе. Миңа шулай ук лайк күрсәтегез, кем риза. Күреш... Икенче атнага тагын да кызыграк дәрес булачак. Шуңа күрә без сезне һәм барлык, әйе, әйе, барлык Салават күпере журналын укучыларны күрәм сезне, дусларым. Көтәбез үзебезнең дәрестә. Ә бүгенгә, Динә апа, сиңа бик зур рәхмәт. Кызыклы һәм җайлы, төсле, якты рәсемең өчен. Үзең бик якты, үзеңә бик рәхмәт. Ә, ә без бүгенгә сезнең белән, дуслар, саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр матур рәсемнәр ясагыз. Сау булыгыз, Сау булыгыз, сау булыгыз, дуслар. Пока-пока-пока-пока-пока.